Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Лайыш районының Усат авылында күп профилле лицей ачылды. Укытучыларга һәм укучыларга котлау сүзләре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Лицейдагы җиһазларны ГТО нормаларын тапшыру өчен ясалган корылмаларны югары бәяләде. Усат авылында ачылган күп профильле лицей сәламәт буын дигән исем таләпләренә туры килә. Шатлыктан балалар биеп тә күрсәтте. Ә беренче сыйныф укучыларына мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында беренче букчалар тапшырылды. 1 сентябрь алдыннан шушындай матур бина, мәктәп ачылу белән котлыйм барыгызны да. Балалар безнең киләчәгебез һәм республикада бик күп эшләр эшләнә. Бу юнәлештә ремонтлар, яңа мәктәпләр төзү, ашау урыннарын тәртипкә салу, спорт объектлар булдыру. Әлбәттә, Лайыш районында да бу эш уңай гына бара. Лицей диварлары инженерлык күзлегеннән караганда заманча эшләнгән. Сыйныфлардагы интерактив такталар да үзенчәлекле. Физика, химия һәм биология кабинетларында тәҗрибәләрне интерактив режимда үткәрергә була. Тагын биредә компьютер уеннары уйнау мөмкинлеге дә бар. Компьютер уеннары логиканы үстерергә, катлаулы мәсьәләләрне хәл итәргә, стратегик уйларга мөмкинлек бирә. Хәзер уеннар дәреснең бер өлеше, киберспорт ярышларына әзерләнү мөмкинлекләре дә бар. Мы хотим взять под контроль эту проблему и создать возможность... Без бу проблеманы контрольгә алырга, балаларга киберспорт белән шөгыльләнү мөмкинлеген тудырырга телибез. Без аларны дөрес юнәлешкә җибәрергә тиеш. Югары казанышларга ирешү өчен ишек алдында иркенләп шөгыльләнү мөмкинлеге бар. 50 раз отзался. 50 раз? Җиңел атлетика, футбол, баскетбол белән шөгыльләнү өчен дә мөмкинлекләр җитәрлек. Лицей республикада ГТО нормаларына тест үткәрүдә беренче үзәк булды. Моңа республика бюджетыннан 540 миллион сум акча бирелгән. Ханис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлохин, Татарстан яңалыклары. Казанда дәүләт эшлеклесе сәясәтче 2-нче, 3-нче, 4-нче чакырылыш ТСР Югары Советы Президиумы рәисе урынбасары Шакир Әхтәмовка истәлек тактасы куелды. 40-нчы еллар башында Шакир Әхмәтҗан улы партиянең Буа райкомы секретаре булып эшли. Сугыш вакытында Буа станциясендә Зөя Ульяновский тимер юл линиясын төзүне җитәкли. Ул партия съездлары делегаты 2-нче, 3-нче чакырылыш ТСР Югары Советы депутаты була. Шакир Әхтәмов Ленин, Хезмәт Кызыл байрагы, почет билгесе орденнары, башка дәүләт бүләкләре белән бүләкләнгән. Казан үзәгендәге Николаев урамы 5-нче номерлы йорт фасадына истәлек тактасы тантаналы рәвештә ачтылар. Сәясәтче хезмәттәшләре һәм фикердәшләре аны кеше һәм парламентарий буларак искә алды. Аның талантлары булмаса, халык аны аңламаса, халык аны тыңламаса, халык аны яратмаса, тиз генә күтәреп булмый. Шуңа күрә дә бу безгә үрнәк булып тора. Бу безнең Буа районы içine түгел, республика içinde бик зур әһәмияткә ия һәм менә бик зур күп эшләр эшләгән законнар чыгаруда. Менә шушы Татарстаныбызның үсешендә зур эш керткән кеше. Казан дәүләт мәдәният институтында китапханәче факультетына бюджет урыннарына өстәмә кабул итү оештырылган. 2021-22 уку елында Россия мәгариф һәм фән министрлыгының югары белем бирү программалары буенча бакалавриат, белгеч, магистратура программалары буенча укырга кабул итү тәртибен раслау турында буйрыгы нигезендә югары уку йортларына абитуриентларны кабул итүнең яңа кагыйдәләре кертелде. Абитуриент 2-дән алып 10 юнәлешкә кадәр бер юлы гариза бирә ала. Бу бюджет урыннары буш калуның бер сәбәбе ди белгечләр. 18 августтан 24-нә кадәр Мәдәният институты китапханә мәгълүмат эшчәнлеге факультетына өстәмә кабул итү кампаниясын оештыра. Кабул итү конкурс нигезендә уза. Дополнительный набор барлыкка чыкты. Һәм без инде бу мәсьәләне шишер өчен электрон шилтәрләргә мөрәҗәгать иттек һәм ул безгә бик булышты. Бүгенге көндә менә кичә беренче көн булды инде дополнительный набор игълан ителүгә уже конкурс булды безнең специальностька. Без инде уйлыйбыз 24 августка хәтле без ул конкурс зур булачак һәм без яхшы абитуриентларны үзебезгә җыябыз дип уйлыйбыз.
Безнең телерадио компания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә ката авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Узган юлы сез Рузилә Хафизовага ярдәм иттегез. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген яшь ярымлык Таһир Фазлыевның авыру тарихы. Малайның тумыштан 2 аягы да чалыш. Аларны дәваларга кирәк. Когда встает, он вот эту ногу вот так ставит на ребро, вот так. А должен же вот так вот ставить. Таһир Фазлыевка туганчы ук аякларының чалыш булуы диагнозы куелган. Дәвалануны шунда ук башлыйлар, аякларына гипс салалар. Тик көтелмәгән хәл була. Наступила у нас ветрянка, и болячки были даже на ноге. Кызамык белән авырда аяклары да бозылды. Без табиб рөхсәтеннән башка аның аяк киемен салдырдык. Аягында кабат начар үзгәрешләр башланды. Хәзер Таһирга 1 яшьтә 4 ай. Ул әлегә әнисе ярдәме белән дә йөри алмый. Малай биюләрне ярата. Дөрес, әлегә утырган җирдән генә карый. Когда Тагир научится ходить, Таһир йөри башлагач, мин аның белән куышлы уйнарга җыенам. Аның кәефе төшмәсен өчен куып тоттырачакмын. Фазлыевлар гаиләсендә 6 бала. Кайберләре шулай ук чалыш аяклар белән туган. Вакытында дәвалап тур айтканнар. Операция 210 мең сум тора. На фоне роста и Махсус аяк киемнәрен киюдән туктагач, аякларында кирегә үзгәрешләр башланган. Пансетта усулы белән аякларны кабат гипсларга туры килә. Шуннан соң 5 яшькә кадәр махсус аяк киеме брейслар киеп иргә тиеш. Малайга без бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ания Габадуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Татарстанның дәүләт сынлы сәнгать музее танылган Мәскәү рәссамы һәм графигі Андрей Есионовның Татарстан Республикасы дәүләт сынлы сәнгать музееның хәзерге заман сәнгате галереясендә күргәзмәсен ачты. Күргәзмә башлангыч нәтиҗәләр исемен йөртә. Һәм бу очраклы түгел, әмма ул үз юлында яңа перспективалар эзләүне һәм үзләштерүне дәвам итә. Ул үсә һәм үзгәрә. Андрей Есионов кешелекнең мөһим темаларына традицион дини һәм фәлсәфи медиатив зур һәм катлаулы калкулыклар язарга мөмкинлек бирүче сирәк һөнәри техник осталыкка ия. Ул хәзерге Россия мәдәнияте һәм сәнгате эшлеклеләренең, шулай ук зур масштабтагы сәяси фигураларның композицион портреты мастеры. Устаның әсәрләре Россиядә һәм чит илләрдә урнашкан күп кенә музейларда саклана. Алар арасында Татарстан сынлы сәнгать дәүләт музее җыелышында да бар. Һөнәри җәмәгатьчелек бәяләре һәр вакыт югары, ә тамашачылар симпатиясе рәссамның күргәзмәләрендә эшләүләрен даими озата бара. Әлеге күргәзмә 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Работа для меня, во всяком случае, это рожденный мой ребенок. Һәр картинам үз балам кебек якын. Һәр эшемә тулы әсәр, аерым бер китап сыйдырам. Картиналарым кинәт кенә барырга килми. Рәсемне төшергәндә хисләр булмаска да мөмкин. Сине рәсем герое кулыңнан тотып йөртә шикелле. Минем эшләремдә күпчелек кешеләр сүрәте, башка юнәлешләрдә мин сирәк язам. Кешеләрне ясау миңа күпкә кызыграк. Чөнки һәр вакыт тормыш турында язасың. Ә тормыш ул минем күзәтүем. Үз картиналарым турында сөйләү авыр миңа. Аны халыктан, тәнкыйтьчеләрдән сорарга кирәк. Татарстанның Милли музее 21 августта Кама Тамагы районы Красновидово авылында узачак алма спасы бәйрәменә чакыра. Бәйрәмдә ярминкә, халык уеннары, Горький музеена экскурсия, алма кайнатмаларын ясау буенча осталык дәресләре һәм концерт оештырыла. Төп программа беренче тапкыр Венец почмагында Идел ярының иң матур урынында узачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бу атнада сезнең белән саубуллашам. Киләсе атнада Татарстан яңалыклары белән сезне минем коллегам Гөлнас Ибраһимова таныштырыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.